Безнең Ишегалды Республика программасын тормышка ашыру кысаларында быел Зәйдә 45 йорт ишек алдында төзекләндерү эшләрен башкару каралды. Бүгенге көндә күпчелек ишегалды биләмәләрен ремонтлау эшләре бара. Дөресен әйткәндә, шәһәр бистә ишегалларында күңелле хезмәт гөрелтүсе һәр тарафта эш кайный. Бу мөһим эш район башлыгының ныклы контролендә тора. Бүген 21 июльдә район башлыгы Разиф Кәримов, торак коммуналь хуҗалыгы һәм төзелеш идарәсе җитәкчелеге, торак милкчеләре ширкәтләре, подрядчы оешмадан торган вәкилләр, депутатлар корпусы белән төзекләндерү эшләре барган ишегалды биләмәләрендә булды. Зәйдә шәһәр бистәләрдә йортлар ишегаллары һәм кварталлар арасындагы юлларны төзекләндерү буенча 4 ел элек президент программасы старт алган иде. Аңа быел безнең Ишегалды Республика программасы ялганып китте. Иртәдән чыктык. Монда инде безнең ишегалларында йөрү хәзер атна сайын, атнага 2 мәртәбәдә була. Бүген инде үзебезнең генеральный подрядчикны да кисәтеп куйдым. Напряжение артам әйтәм, сезгә мөнәсәбәт күбәя көннән-көн. Бу инде безнең генә теләк түгел, ул инде безнең көтеп торган шушы ишегалды проектының эшчәнлеге буенча бүген әйткәнебезчә 20 елда 45 ишек алдында эшләр каралган. Безнең инде проектларыбыз, башка төрле эшләребез эшләнеп бетеп килә. 31 ишек алдында бүген көндә эш бара. Анда инде менә шулай башта инде без сөйләштек тә тротуарларны, иң вак эшләрен эшләрбез дип, аннан соң инде кисәкле эшләр, инде асфальт, стоянкаларын киңәйтү, балалар площадкаларында эшләрне башкару каралган. Шуңа күрә самый главный дип әйтәсем килә, иң мөһиме үзебезнең яшәүчеләребез, шәһәр халкы битараф түгел. Алар инде һәр вакытта мин килгәндә дә, башка төрле специалистлар килеп караганда да безнең эшчеләр янында чыгып үзләрен һаман әле тәкъдимнәрен, кайдан ниндирәк замечаниелар бар, аларны әйткәләп безгә күрсәтеп китәләр. Менә килгән саен ниндидер бер яңалык күреп китәбез, килгән саен яңалыр яхшылыкка таба бер ниндидер эшләп китәбез. Шуңа күрә монда эшләрне дәвам итәрбез дип уйлыйм. Йортта яшәүчеләр программага битараф түгелләр. Эш барышы белән һәр даим кызыксынып торалар. Рейд барышында үтенеч тәкъдимнәрен җиткерәләр. Бүтән эшләрне дә районда муниципалитетта булган республика программасы нигезендә эшләгән эшләрне без инде 30 августка дип планлаштырабыз. Сөйләшүчә эшнең торышы буенча инде без шул срокларга җитешербез дип уйлыйм. Бәлки ниндидер эшләр калачак, точечный гына эшләп бетерәсе, булай основном шул 30 августка республика көнне, шәһәр көнне тәмамларга тиешбез. Бүтән эшләрне дә районда муниципалитетта булган республика программасы нигезендә эшләгән эшләрне без инде 30 августка дип планлаштырабыз. Сөйләшүчә эшнең торышы буенча инде без шул срокларга җитешербез дип уйлыйм. Бәлки ниндидер эшләр калачак, точечный гына эшләп бетерәсе, булай основном шул 30 августка республика көнне, шәһәр көнне тәмамларга тиешбез. Ишек алларында зур масштаблы эшләр тора. Аларда уен майданчыклары ясалачак, утлар куелачак, юллар ремонтланачак, тротуарлар, кирә торган юллар булачак. Кайдадыр парковка, транспорт куярга урын булдырыла, эскәмияләр, чәчәк түтәләр эшләнәчәк. Шулай итеп Зәйдә йортлар ишегаллары яңара, алар танымаслык булып үзгәрә. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.